Гүзәл Галләмова. Түз йөрәк. Илмир бүген булган хәлне күз алдына китергән сайын үзенең калтырануын тойды. Ул бит бер гамәлен дә аңлап эшләмәде. Ниндидер илаһи көчкә буйсынды булса кирәк. Кемдер юл күрсәтте кебек. Аның башында бер генә фикер иде. Айсылуны үзеннән калдырмаска. Әти-әнисе Айсылуны өйгә алып килгәнгә каршы килмәсәләр дә, хупламасларын да белә. Айсылу моңарчы үз фикерендә нык торган кыз булса да, Илмирга күндәм генә буйсынды. Акылы белән аңлады да, мин Илмирларга аяк басарга тиеш түгел, бу матур эш түгел дигән уй чыкмады башыннан. Ул үзен яңадан тугандай хис итә. Уйлары ачык, тик җиңелчә калтырау һаманда басылмый. Үзе бер төрле битарафлылык, күндәмлек белән атлый. Аны көчле куллар алга мәктәп директоры өенә әйди. Ләкин капкага килеп җиткәндә, кызның башында Гөлфинә Хәмитовна әдәпсез, начар кыз итеп карар бит миңа дигән уй кабат биреләнде. Илмирның көчле күкрәге аны кочаклап капкага таба алып килде. Уйлары биреләнде генә шул. Ачылмады. Балалыктан чыкмаган яшьлек үзенекен эшләде. Ике гашык җан ишекне киң итеп ачып, яп-якты өйгә керделәр. Айсылу күзләрен яшереп, аяк башына карады. «Исәнмесез?» дип пышылдады ул һәм тагын бер кат шок кичерде. Үзе дә аңламастан кире борылып, Илмир кочагына таба тертелде. Илмирны ниндидер көч һамандан ныклык биреп әйдәкли иде. «Әти!» дип сөрән салды ул. Ата алгы яктан килеп чыкты. «Әти, син хатын-кызларга табын әзерлим дигән идең. Кызларың аз бугай. Мин бер кыз алып кайттым. Шедеврларыңнан авыз итәргә». Кунакчыл Рафис һәр чактагыча каршы алды. «О, кунак кыз! Әйдүк, шедеврларны әниегез бик макта башады. Апаңнар да рәхмәт әйткән булдылар. Улым, килен дисәм бик яшь инде» дип шаяртты. «Әти, будущий килен бу» дип ярып салды Илмир. Айсылу кып-кызыл булды. Илмир кызның өстен салдырды. Ул арада кыз егеткә шелтәле караш ташларга өлгерде. Егет күз кысты. Арткы яктан Гөлфинә килеп чыкты. «Исәнмесез?» диде Айсылу, тагы да кызарып. «Исәнме, Айсылу? Әйдәгез, түргә узыгыз. Бик матур җырладың бүген. Өйгә кайткачта җыр тәэсирендә йөрдем». Гөлфинә кызны күзеннән үткәрде. Үзе, «Ай, һаман сагыш, моң бу баланың күзендә» дип уйлады. «Рәхмәт. Әйдәгез, табынга рәхим итегез». Гөлфинә алгы якка ишарәләде. «Айсылуша, килүең шәп булган. Ул синәнең яңгыравык тавышы өйне тутырды. Әти безне өзелеп яратуын белдереп табын әзерләгән. Әтине халык шундый строгий җитәкче дип кенә белә инде. Утыр әле, ашап кара». Ризыкларны Айсылуның авызына гына тыкмады ул сине. Кыстады да кыстады. Гөлгенә елмаеп тик утыра бирде. Ул сине Илмирны күрмәде дә. Кунак кыз утырган җиргә бар тәм-томны якынрак куеп чыкты. Үзе туктаусыз сөйләште. «Без ашадык инде, син тартынма, аша давай. Илмир үзе инде ул, аны кайгыртасы юк». Илмир нишләргә белмәде. «Әти, кызлар ухаживать итәргә кымачаулый бу апалар». Айсылу гел кызарынды, ыялды. «Әти, бу очракта нишләргә икән инде?» дип, әтисе белән шаяртып сөйләште Илмир. «Бу очракта, улым, бер генә юл кала. Әниең гел миңа гына карап торыр иде дә. Вәсилә апаң моны күреп читкәрәк китеп утырыр иде». Дәррәү көлештеләр. Айсылу үз кызулыгын үзе сизде. Шулай да көлмичә түзә алмады. «Ну, әти, шәп егет булгансыңдыр син». «Һай, мин хәзер дә шәп егет». Кабат көлештеләр. Айсылуга рәхәт булып китте. Аның беренче уе нинди матур гаилә булды. Алсинә белән Гөлгенәнең дустана мөнәсәбәттә сүз кушуларына исе китте. Бит мәктәптә бу кызлар турында әллә кем булып йөриләр дигән сүз генә ишетә иде ул. Гадиләр, эчкерсезләр икән. Ирексездән күзләре яшь белән тулды. Илмир күреп өлгерде. «Айсылу, әйдә компот эчәбез». Кыз баш игәде. Кырыс тыелган мәктәп директорының ире белән рәхәтләнеп, иркенәеп,
авызга авыз куеп көлешеп сөйләшеп утырганын күреп, ул бөтенләй дә гаҗәпләнде. Аннан тагын үзе турында уйлап бик кимсенде. Үзенең асылынып торган мәлен исенә төшерде. Күз алдында өстәл чайкала башлады. Нәрсә сөйләшкәннәрен аңламас булды. Аңа нидер әйтәләр шикелле. Аны аксыл томан чолгады. Илмир, улым, син чын дөресен әйт. Бу халәт кайбер кешеләрдә балага узганда була. Мин хәлне ачыклау өчен сорыйм. Бу хәл бит Айсылуга гына кагылмый, безгә дә кагыла. Гөлфинәнең хәле китте. Ул күзен йомды, пышылдауга күчте. Әйт, чын дөресен әйт, улым. Булдымы шундый эш сезнең арада? Айсылу бу сүзләрне каяндыр ерактан ишеткән кебек. Юк, бу бит мәктәп директоры Гөлфинә Хәмитовна белән аның Илмира тавышы. Әни, валлаһи дип әйтәм, юк, ышан, әни. Айсылу саф кыз ул. Эй, әни, әни. Мин бит бүгенге хәлне икебез арасында гына калдырырга карар кылган идем. Илмир яшь саркыган күзләрен читкә алды. Ана күзендә алмый улына карап торды. Рафис килеп улының иң башына кулын салды. Артлы урындык китереп куйды. Утыр, улым, ир кеше бул. Кирәклесен, кирәк кадәрен сөйлә. Чөнки без, әти-әниең, сине аңларга тырышабыз. Илмир шап итеп урындыкка утырды. Башын учлап тотты. Күз алдында булган хәлләр биеште. Кискен хәрәкәт белән битеннән кулларын шудырып төшерде дә башын чайкап җибәрде. Сөйләргә туры килә. Мин Айсылуны элмәктән төшердем. Нәрсә? Ул сине кычкырып җибәрде. Өйдәгеләр бер-берсенә карап калдылар. Айсылу үз аңында иде. Барын да ишетеп, тыңлап ятты. Күзен ачарга курыкты. Ул үз гамәлләреннән үзе уялды. Ата улыннан тагын сүз көтә иде. Шуннан, сөйләп бетер. Нәрсәсен сөйлим тагын? Аннан үземнән калдырырга куркып үзебезгә алып килдем. Калдырсам үләр дип курыктым. Без икебез дә шок кичердек. Ул монда тагы да уңайсызланды ахры. Шуңа аңын җуйды дип уйлыйм. Тынлыкны Гөлфинә бозды. Әйе, мин Айсылуда ниндидер кичерешләр булуын күрергә өлгергән идем. Гафу ит, улым, мин инде бу кадәрсен уйламаган идем. Шуңа башка төрле фикер килде. Әти, әни, апалар, сез кешегә әйтмәгез инде бу турда. Аңа начар карарлар ату. Әйе, берегез дә бу хәлне авызыгыздан чыгармагыз, диде Гөлфинә, имән бармагын йөртеп. Мин аны әбисенә дә белдермәдем. Бер сәгатьтән китерәм дип сорап алып киттем. Әни, әйт әле, нинди уйлар уйлый ул? Нинди сире бар аның? Сорадым, миңа әйтми. Ул элек андый түгел иде. Беләм, улым. Әйтсәм дә син аңламыйсың аны. Бар кеше дә гаиләдә бәхетле бала булып үсә алмый. Чөнки тормыш бик катлаулы. Ул гаилә фаҗигасын авыр кичергән. Бары шул. Син, Илмир, күздән югалтма аны. Яшәргә көч бир. Авыр аңа. Сезгә әле бүген үзең шаяртканча будущий килен, будущий кияү булырга күп еллар үтәсе бар. Күкләрдә кем белән язылгандыр никахыгыз. Ансын бер Ходай белә. Ләкин кешене авыр чакта ташларга ярамый. Яраткан кешеңне бигрәк тә. Син гомерен саклап калгансың икән, ярдәм итүеңне дәвам ит. Кеше психологиясы бик нечкә бер, улым. Ярый әле әйттең, яшермәдең. Булышырбыз. Шундый чибәр, акыллы кыз нинди авыр хәл кылган. Эй, Аллам, ярыйла сизенгәнсең, улым. Әни, ул Гөләндәм апа бик каты таләпчән. Башны ашый ул йыгы дип. Бар белгән сүзе шул. Дәрес башында тотына куркытырга. Бирә алмыйсыз дип. Дәрес беткәнче кисәтә. Ул Айсылуга да әйткән. Булай әленке салынкы йөрсәң, эшлегә дә бирә алмыйсың син, бил дигән. Илмир кайнарланып сөйләде. Әни, минем сүземне әйтмә яме. Мин мәктәптәгене кайтып сөйләргә яратмыйм. Бүген әйтәм. Әллә Айсылу йыгы бирә алмам дип курккан микән? Улым, Айсылуның бу хәлгә бару сәбәпләре бик тирәндә. Гөләндәм апаң сүзе дә, йыгы да түгел. Ярар, тыныч бул. Утыр сөйгәнең янына. Гөлфинә үзе торып, урындыгына улын утыртты. Әни, ул уянамы? Борчылма, улым. Бар да яхшы булыр. Аз гына тынычланып ятып торсын. Сезнең баштан авыр кичерешләр үткән бүген. Син менә бу төймәне йотып җибәр әле. Тынычланып китәрсең.
Улының ушына блистердан бер дару тимәсе салды. Кайтканда кулларың калтырыйды бит синең. Каушыйсың дип уйладым. Айсылу янында бары Илмир утырып калды. Барысы да җитди чырай белән диванга тезелешеп утырдылар. Фельдшерга әйтмәдек инде дип куйды Гөлгенә. Юк, кызның данын чыгарга ярамый. Үтә ул. Бу очракта ничек ярдәм итәргә кирәклеген үзем дә беләм, диде Гөлфинә. Бер үлемнән калган кеше үлми ул, дип шаяртты Рафис. Яшь йөрәгиш, сәламәт кыз бала. Айсылу кымшанырга да куркып ятты. Илмир аның кулын ушына алып кысты. Айсылу да Илмирның кулын кысты. Егет шатлыгыннан кызга эндәште. Айсылу, аш әле күзеңне, зинһар. Кыз күзен ачты. Син ни хәл? Мин барын да ишетеп яттым. Рәхмәт сезгә. Барысы да Айсылу тирәсенә җыелды. Гафу итегез, мин сезгә мәшәкать чыгардым. Мәшәкать ни ул? Син фаҗига ясый яздың, балакаем. Куркыттың бит. Утырган җирдән өстәлгә авып төштең. Ни уйларга да белмәдек. Илмирдан төпченә торгач кына аңладык. Беләм, ишеттем. Айсылу яшьле күзләрен яшереп, стена ягына борылды. Уңайсызланма, яме? Бар да артта калды. Ишеп куй әле менә моны. Гөлфинә сулы бокалны алды да, Айсылуның башын аз гына күтәрә төшеп, аңа су эчерде. Бу чиста су. Ныклы уй китер башыңа. Мин яшәргә тиеш диген. Эчәсе суларың алда. Аллага шөкер. Әйе, Гөлфинә Хәмитовна. Мин яшәргә тиеш. Илмир сиземләп барган яныңа. Демәк, син бу дөньяда үзең генә түгел, сине аңлаучы егет тә бар икән. Бу үзенә бер бәхет. Рәхмәт. Зинһар, бу хәлне беркемгә дә әйтмәгез. Мин яшәргә хурланган идем. Инде киресенчә, үләргә җыенганыма хурланам. Беркемгә дә әйтмибез. Син мине укытучы итеп карама бу өйдә. Синең әниең кебек, мин дә ана. Бар әниләр дә сезнең кебек булса иде дә. Син шуны онытма. Бу дөньяга син яшәргә килгәнсең. Үз кулың, үз акылың белән Ходай биргән гомерне үзәргә ярамый. Аңла, кеше кемнән генә туса да, нинди генә авырлык күрсә дә, үз гомерен үзәргә тиеш түгел. Аңладыңмы? Аңладым. Ә хәзер Рафис абыеңны тыңла. Ул бу юлны үткән кеше. Айсылу, мин сине аңлыйм. Минем дә балачак авыр булды. Шулай ук укытучыгыз Вәсилә апаңныкы да. Көчле бул. Күп авырлыклар, әрхурлар күрсәм дә, бер кайчанда үләргә уйламадым. Киресенчә, үҗәтләнеп яшәргә тырыштым. Әле синең таянычың, әбиең бар. Ә минем таянычым үземнән 2 яшькә генә олы апам Вәсилә иде. Үзеңне кирәксез тыю бик авыр хәләт ул. Үз башыннан кичергән кеше генә аңлый аны. Кара, Айсылу. Бүген Илмир әллә шаярып, әллә чынлап булачак килен дип атады сине. Ә мин чын итеп кабул иттем. Син давай, безнең бусагадан килен булып үткәнсең икән инде, безне сөендереп, килен булу ягын кара. Әнә нинди җепләр сузылган икегезнең арагызда. Бер-берегезнең ни уйлаганын да сизә башлагансыз. Бу бик яхшы, Айсылу. Тик үз гомереңне үзең кисмә. Аны түбән җанлылар гына эшли. Син бит акыллы кыз. Рәхмәт яхшы сүзегезгә, Рафис абый. Айсылу йомшарып елап җибәрде. Рафис сүзен, хәлне җиңләйтү өчен шаяртуга барды. Айсылу, тыңла әле, бер нәрсә сөйлим. Безнең Алсинә Р хәрефен әйтә белмәсә дә, бик кечкенәдән сөйләште. Йылаган кешеләрне яратмый иде. Андыйларны йылак ичүл дип кенә куя иде. Шуның кебек, син йылак килен булма инде. Барысы да килештеләр. Айсылу да яшь аралаш килде, үзе ялды. Ул инде ята алмый иде. Торырга талпынды. Алсинә белән Гөлгенә диванга аркасын терәп утырттылар. Ай, улым, бигрәк чибәр кыз алып төшкән син айдан. Ычкындырма, яме, дип Рафис Илмирга күз кысты. 2 яшь гашыйк бер-берсенә карап елмаештылар. Башың әйләнмиме, Айсылу? Юк. Хәзер дару эчертәм. Бераз шулай утырып тор. Гөлгенә белән Илмир әбиеңә барып әйттеләр. Айсылу күзләрен зур итеп ачып, шымланып Гөлфинәгә карады. Борчылма, аягын каймыктырды.
Хәзер кайта, тыныч бул дигәннәр. Рәхмәт сезгә. Сәгать ничә әле? Айсылу стенадагы сәгатькә күз салды. Сәгать төнге 12 тулып үткән. Ул торырга талпынды. Ләкин Гөлгенә утыр дигән ишарә белән аның иң башына басты. Мин кайтам. Юкса әби борчылыр. Аңа берәр нәрсә кирәк булуы да бар, диде кыз. Менә Айсылу, күрәсеңме? Син әбиеңә дә кирәк. Син бүген тормыш мәктәбе үттең. Һәр эшнең ахырын күз алларга, якын кешеләр, тирә-яктагылар турында да уйларга кирәк. Син булмасаң, әбиең ни эшләр иде бүген? Син бик күпләргә кирәк. Син Илмирга да кирәк икәнсең. Син безнең мәктәпнең сайраш сандугачы, активисты. Мәктәпнең данын кем күтәрер? Гафу итегез. Мин бик яхшы аңладым. Ул кызулык белән торып басты. Аз гына башы әйләнде, ләкин күңеле белән нык булырга карар кылган иде инде ул. Гөлгенә аны кулыннан тотты. Зур рәхмәт сезгә. Мәңге онытмам яхшылыгыгызны, киңәшләрегезне. Гөлгенә апа, мине озатырсыз бит? Үзем, диде көчле тавыш. Улым, үзең генә озатма. Кара төннең күзе юк дисәләр дә, күрер күзләр булыр ул. Төн уртасында нишләп йөриләр дип кызыксынучы булыр. Телгә керерсез. Апаң да озатышсын. Третий лишний булып озатышып кайтыйм әле, әти, алайса. Әни белән йөргәндә, Вәсилә апа озатышмый идем, әти. Ай, ал сине, телеңә шайтан текергән мәллә синеңә. Яшьләр пырхылдашып көлделәр. Әни, шайтан да текермәгәндер дисәң, вәт дөрес була. Уф, телеңә тилшә чыккандыр алайса. Хәсәновлар төнне авыр уйлар белән чыктылар. Рафис үз уйларына батты. Бала чагының күңелсез мизгелләре кабат яңарды. Гөлфинә Фирдинәне чакырып сөйләшәсе сүзләрен инде күңелдән үк Фирдинәгә юллый иде. Гөлгенә белән Алсинә озак кына пышылдашып, булган вакыйгаларны анализладылар. Илмир бер куанды, бер пышынды, тынгысызланып кискен хәрәкәт белән әле бер якка борылып ятты, әле икенче якка. Ир баланың йоклый алмыйча боргаланып ятуын, тирән сулыш белән сулавын ата белән ана ишетеп, йөрәкләреннән кичерделәр. Рафис, нинди зур фаҗига булмый калды. Аллага шөкер. Ә бит бу мәктәп коллективына да кара булып ягыласы иде. Кем кая бора бит сүзне? Әнә, үзебезнең малай да Гөләндәмгә сылады. Гөләндәм таләп итәргә тиеш. Шуның өчен укытучы бит ул. Бездән дә шулай таләп итәләр. Аңлыйм инде. Аллага шөкер, кыз исән калды. Ә бит безнең малайга да бу фаҗигали беренче мәхәббәте тетрәнү китерәчәк иде. Булай да тетрәнгән инде ул. Асылынган кешене коткарып калу тирән кичереш бирәдер. Ничек тетрәнмәсен? Өйгә килеп керүләрен күз алдымнан үткәрәм дә. Булар икесе дә көчле кешеләр дим. Мин алай булдыра алыр идем микән? Аны яшерә белергә кирәк бит әле. Ә хурлану, кимсенү начар хәләт. Көчле кешеләрне дә ялгыштыра бу сыйфатлар. Һәр начар нәрсәдән яхшы сабак алырга була. Яшәү мәгънәсен аңлауга булсын бу хәлләр. Эй, Аллам, үзең сакла. Гомерләрен үзәргә карар иткәннәрнең мондый уйларын башларыннан ал, диген Рафис. Балаң сыйса гына иргә чыгарга кирәк шул. Эй, Фирдинә, ирле булам дип баласыз кала яздың бит. Ә дөньясы диген син. Әнисен карарга калдырган бит кызың. Анасы да сыймый шул читиргә. Сыйса да, Кафия апа үз нигезеннән кузгаламсың әле? Алайса кияүгә чыгу планын отменять, дорогой. Уф, йоклый әле. Я, башлап син йоклап кара. Аннан мине дә чакырырсың. Кил әле мондарак, кочаклыйм. Бүген үк куркып куйдым. Бабай белән әби булабыз дип торам. Аллам сакласын. Башка кешегә яраса да безгә ярамый. Йоклыйк, кочакла. 29-нчы бүлек. Тайфәләр Илмираның авыл егете Рушан белән йөргәнен белә иделәр. Кыз дәвәнисенә сирен чиште. Яратам дәвәни, ни хәл итим? Рушан сорарга кая килик ди? Казанга әниең янынамы? Әллә монда әтиеңнәргәме ди? Тайфә куанды. Оныгы яхшы нәсел белән катыша. Әниеңә әйттеңме соң әле?
Юк, куркам. Ул риза булмаячак, мин беләм, диде кыз, яшьле күзләрен яшереп. Мин дә чамаладым инде. Ләкин бу яшерен эшләнә торган эш түгел бит. Кайту белән җайлап әйт, дип киңәш бирде Дәвәнисе. Икенче атнада Эльмира төсе кыелып кайтты. Тайфа карчык барысын да аңлады. Кичен Эльмира әтисенә елый-елый әнисеннән зарланды. Ни дияргә дә белмәде Илнур. Шулай хәл ителәсе билгеле иде инде аңа. Эльмира чираттагы атнада кайтмады. Әтисенә телефоннан әнисенең каршы булуын, авылга кайтармавын әйтте. Тайфа карчык улын Надия янына җибәрде. Андый катылык эшләмә. Мәхәббәт ул корбан да итә кайчак. Үзенә бер хәл эшләмәсен, диде ата кеше, каладагы фатирына барып кергәч. Ул фатирын чак таныды. Евроремонт ясалган, бар да үзгәргән иде. Аңлат, алай бик яхшы ата булгач, әниең дөрес әйтә диген, хәерчелектә интегерсең диген. Күзләре өйдән таныш әйберләр эзләде, әмма таба алмады. Фатирның тирә-ягы купшылык, затлылык белән чылганган иде. Әмма ул аларның берсенә дә кызыкмады. Торган сайын үзен ирерәк тотасы килде аның. Хәтеремдә, сиңа да әби-бабай авыл малайына чыкма дип каршы килеп маташтылар. Син тыңламадың, миңа чыктың. Ул вакыт башка заман иде, хәзер башка. Аңлат шуны. Синең дә кызың ул. Тыңламый ул мине. Миңа да, әнигә дә тәрбия эшенә катышырга кушмаган хатын хәзер синең дә кызың ул ди. Һич аңлап булмады сине. Сезгә охшаган, Миңгерә ул. Трактористка майлы крыска кияүгә чыга, авылга кайтмакчы була, юристлыкка укып, үлем. Бу баш бетү дип аталамы? Мыкыт син. Син ташлап киттең, кызыңның ничек үскәнен белмәдең. 2 ел рәттән 2 капчык бәрәңге китергән булдың. Анысын да 3нче елында китергән оттың. 3нче елны да биргән булыр идек. 2 капчык бәрәңгегә калмаган мин дип, чакрымнар иңләп килгән бәрәңгене авылга кире китертмәгән булсаң. Бәрәңге, мәсхәрә. Акча бир идең. Алай кызыңны бик яраткач. Бер шырпы да алмадым мин бу өйдән. 2 кулымны селкеп кайтып киттем. Туган үскән нигезне саткан акчага алынган фатир тулысы белән сиңа калды. Карап инде фатиры калган. Ир башың белән шуны телгә алып тормас идең син, йөнле ир булсаң. Сыңар тиен акча бирмәдең син. Ә мин кызыбызны башкалардан да яхшырак киенсен дип, соңгы мода белән киендердем. Элитный мәктәптә укыттым. Күпме акча түгеп югары белем алды. Ә ул аягына галош киеп, абзардагы сыер имчәген тартмакчы. Ичмаса, Рафис улы кебек прет малайы булса, авыл түгел чорт булсын иде. Юк бит, юк. Гади шофер. Надия башын өстәлгә куеп үкседе. Илнурның ургылып ачуы чыкты. Ул тавышын күтәрде. Бу башны ташка ырыр нәрсә түгел. Чын кайгы төшеп елаган күз яшьләрен пычратасың. Күтәр башыңны. Хакырма миңа. Мин син белгән элекке Илнур түгел. Белеп тор. Яраткан кешесенә кияүгә чыга ул. Аңла, ата байлыгы ул бер көнлек. Кулы эш белә кияү буласы егетнең. Уңган ирнең гаиләсе кайда да кешедән ким яшәми. Яраткан кешесе имеш. Нәрсә аңлыйсың син? Кызыл дипломың, югары белемең, данлыклы ата-анаң белән гомер буе масайдың. Үзеңә күрә дәрәҗәле урын да тоттың. Үз тырышлыгың белән түгел, ата-анаң дәрәҗәсе белән. Начальник син, әйе, акчаң да күп, байлыгың да. Ә бәхетең кайда, җаный? Надия яшьле күзләрен шелт-шелт йомды. Авызын бер ачты, бер япты. Илнур Надияның күзләренә туры карап, тыныч кына дәвам итте. Эш тә мәңгелек түгел. Пенсиягә чыккач, кем булыр яныңда? Сиңа ярамаган авыл гыйбадына мәктәп бусагасыннан атлаганнан бирле фермада сыер сауган белемсез, һәммә дөнья гыйлеме хәттин ашкан хатын кияүгә чыкты. Бер тау алтын белән кил яныма. Мин аны сиңа алыштырмыйм. Ләкин кызганам да мин сине. Карьера, файда өчен генә боргаланган дусларың барда үткәндә калачак. Әле соң түгел. Азмы күпме үзгәрергә тырыш. Бер кәлимә җылы сүз әйтерлек, авыр чагыңда таянырлык кеше тап.
Мин кирәкмәдем. Көчле әтиәниеңә таяндың. Ата-ана гомереңә исән булмый икән. Әнә, аңладың. Син тәкәббер җан. Барысын да югалттың. Ваучер дип шашкан комсыз анаң тапкан мал-мөлкәт тимер йозак астында тора. Кемгә кирәк булды соң ул коттедж? Әйтте сиңа әни. Тәкәбберлек үкенешкә китерә диде. Китердеме? Син бәхтеңне җуйдың. Бәхет ул юрист булудан да, яшәү җирлегеннән дә тормый. Башыңдагы уйдан тора. Мин кызымның бәхтенә каршы төшмәячәкмен. Әгәр син әнине хөрмәт итеп, сүзләренә колак салып йөргән булсаң, уңай идең. Ул еш кына җан сөйгәнең белән тау куышы да җәннәт диде. Безнең иске генә колхоз йорты Эльмирага да ошый. Чөнки анда җанга рәхәт. Хуш, Надия. Йөрәгемне алгысытып, син мыскыллап киткән избушкам чакыра. Илнур ишекне шалт итеп ябып чыгып китте. Надия бер мәлгә миңгрәп калды. Аның әле сөйләгән кешене бу кадәр озак бүлдерми тыңлаганы булмады да шикелле. Илнур әйткән сүзләрне яңадан аңа аша кичереп, ушын җыя алмады. Тик Надияның акылы бу сүзләрне барыбер кабул итмәде. Кызының киләчәген башкача күзаллый иде шул ул. 30-нчы бүлек. Хуҗалык гел артка чүгәйде. Йокысыз төннең берсендә авылның барлык гаиләләрен уеннан кичереп чыкты Рафис. Аха, Вилдан абый белән Гөлмәрьям апа авыл язмышына битараф түгелләр. Запаслы кешеләр. Алар миңа акча биреп торырга тиешләр дип уйлады ул. Тагын шундый барлыклы кешеләрне хәтеренә беркетте. Чынлап та, бер бару белән көзен кош-кортка, терлекләргә ашлык белән түләргә ризалашып, бурычка акча бирделәр аңа. Күңеле тынычланып китте. Эш алга китмәсә дә артка калмады. Ләкин йөрәк чынлап торып борчый иде шул. Гөлфинә күп тапкырлар район хастаханәсенә барырга әйдәсә дә, ул гел суза килде. Бу юлы тәвәккәлләп табибка күренеп кайтты Рафис. Табиб аңа йөрәген дәваларга кушты, әмма ул хастаханәгә кереп ятудан баш тартып, тизрәк кайтып китү җаен карады. Ләкин авырту уйландыра иде. Шулай да бу турыда Гөлфинәгә бик белдерәсе килмәде. Икенче көнне даруханәдән табиб язган даруларны алды да, шимбә көн булуын истә тотып, туры өенә кайтты. Күптән көндезләрен икесе бергә өйдә туры килгәннәре юк иде аларның. Гөлфинә иренең аксыл йөзен күреп хәлен сорады. Ире җавап йөзеннән аптекадан алган даруларны күрсәтте. Менә сиңа көн узын чабулауның, төнен пуфылдап ятуның нәтиҗәсе дип куйды Гөлфинә. Табиб язган дарулармы булар? Эчәргә кирәк. Йөрәк уеныш түгел. Үлеп китсәң шушы яшеңнән Алла сакласын. Нәрсә диген? Үлеп барган крестьян хуҗалыгын сөйрәп бит. Гөлфинә киная ташлады. Кайгырма, хатын. Үләргә җыенмыйм. Әни ягыннан килгән бетмәс энергия бирелгән ләбаса миңа. Мактаныйм әле. Гел туган җир дип, халкым дип янган Нурәхмәт бабайга охшаталар ич, беләсең. Шул нәселнең дәвамчысы булуым белән горурланам, понимаешь? Рафис шаяруга күчеп елмайды. Кая барсам да яхшы сүз ишеттем. Апам белән кечкенәдән бабамның үлмәс игелекләренә кинәндек. Бабай ул Рафис. Ата даны белән мактанырга язмаган шул. Әти бик аралашучан, ачык йөзле, ихлас күңелле иде. Әнә шул бар нәрсәгә ышанучан булуы аны тозакка төшерде бугай. Артык ышанучан булу да ярамый икән. Әни исән булганда, сабан туйларында гел батыр калды әти. Гомере буе терлекчелектә, авыр хезмәттә тир түкте. Аның физик ныклыгы миңа күчкән. Менә бит, бер мактана башласаң, гел җае килә икән дип көлде ул. Шушы гомер яшәп мактанганыңны ишеткәнем юк иде. Соң үзең иш үлеп барган иргә санадың. Махы бирергә исәп юк. Мин үлеп барган крестьян хуҗалыгы дидем бугай иш. Син димәдем. Соң хуҗалыкның башы мин, туп-туры миңа барып тия бу. Юкла инде. Горурланам мин синең белән әтисе.
Атка атланып, патша малае килсен, алыштырмыйм сине, диде хатын, уенын чынын бергә кушып. Хатын даруның инструкциясын укырга булды. Ул тиз җитдиләнде. Рафис, бу даруларның нинди диагноздан ичелгәнлеген укып чәчем үрәттерде. Уеныш түгел бу дим мин сиңа. Дуаланып алырга иде, ялда итәр идең. Хатын гаҗизләнеп иренә карады. Ир ишетмәмешкә салышты. Хатын кәефсезләнде һәм берни әйтмичә, блистердан бер төймә дару алып, иренең учына салды, су бирде. Ятып тор азрак, диде. Беренчеләрдән булып, студент кызларының кешесе Алсинә кайтып җитте. Гомер булмаганча, әтисенең ятып торуын күргәч, өстен дә салмый, әтисе янына килде. Әти, сагындым. Ул әтисен кочаклап алды. Шу, кызым. Ул кадәр каты кочаклама әле, авырта. Рафис йөрәк турысын күрсәтте. Әти, син нәрсә? Нинди авыру инде ул? Диде кызы, ярым шаяртып. Эш күпкә китте, кызым. Йөрәк чыгымлады. Борчылма, әти. Дәвалангач бетәр. Тагын 1 ел түз. Бар законны өйрәнеп, үзем кайтам Гөльярга. Ярларын чынлап та гөлли итәм, кырларын чәчәкле. Эй, кызым, дип күкрәген тотып көлде әтисе. Кырларын игенле итәм дигән хет. Әтисенең сүзен колак очыннан гына үткәрде Алсинә. Син, әти, Шәймиев кебек, минем киңәшчем булырсың. Гөлфинә көлә-көлә арткы якта йөри торгач, барышын ташлап, фельетон тыңларга чыкты. Алсинә җитди итеп сөйләп, шаяртуын дәвам итте. Сиңа аяк чалып йөргән барлык карт машиларны тармар итәм. Законны белмисең син, йомшак син, әйбәт син, зирә, гел әдәп саклап торасың. Үзләренең башларына басып йөрергә кирәк аларның. Аннан сиңа тәлинкә тотачаклар, рәхәтләнәсең кадер-хөрмәттә, мутмашы кебек. Әй, үзең әйткәндәй, яшь мутмашы каян килдең әле син бу информацияң белән? Бу хәтле атаң кебек ут булмасаң, Нурәхмәт картның җаны кергән мәллә сиңа. Синең кебек ялкынланып торганнарга су сибеп маташмыйлар җаный. Утыңа ягулык өстиләр дә, мизгел эчендә көлгә әйләнәсең. Я инде, әни. Аяк астындагы быкырдык су булып күпме ятарга була? Һәркем шул суда пычрак аягын юа. Ут булудан да, янудан да курыкмыйм мин. Җәлилнең бер үгет шигырен әле дә яттан сөйли алам. Алсинә, бер гаиләгә 2 патриот артык, берәү җиткән. Агым су уңайына кушылып акканнарның үз юлы юк, әни. Педагог иш син. Әкрен баскан ерак китә балакаем. Күрәм, атаңныкы кебек күп энергия бирелгән сиңа. Дөрес куллан. Әйткәнемчә, тиз янарсың. Хатын кызның бәхете илгә хезмәт итүдә түгел, илгә балалар үстерүдә. Ут булып туган, ут булсын. Яшь кешенең хыялларын җимерергә ярамый, әнисе. Синең белән без бер төрле уйлыйбыз, әйме, дим. Кыз әтисен кабат кочаклады. Әти, син миңа бер вакыт сереңне ачкан идең. Инешнең 2 ярын тоташтырган дугалы күперне тимердән ясатам, яр буйларын гөл итәм дигән идең. Кызым, авырып киттем бит әле. Эшлибез аны, кызым. Әти, мин бит озакламый кияүгә чыгам. Минем хыял шул күпер култыксасына булачак ирем белән беренче йозакны элеп, башкаларга үрнәк күрсәтү. Әле ярына гөл утыртырга да планлаштырам. Рафис рәхәтләнеп көлде. Гөлфинә алгы якка атылып чыкты. Синең уеныңны, чыныңны да белеп булмас. Ни сөйлисең син? Укуыңны бетер. Эй, әни җанашым, уку да бетәр, асыл егетләрне кулдан ычкындырмыйлар инде. Кирәкмәгәнне сөйлисең. Әтиң авырып тора. Әйдә, чәй әзерләдем. Безнең әти егетләр күк ул. Күрмисеңмени көлеп ята. Кызым, маладис син, дип куйды ата. Рафисның ак йөзе алсуланып киткән иде инде. Әти, кияүгә чыгам дип, иң беренче сиңа әйткәнгә ачулана ул, әни. Көнләшә, әйме? Алсинә һәр чактагыча яңгыратып көлде. Рафисның йөрәге тынычланып калгандай булды. Ул балалары арасында Алсинәгә ышана, аеруча аны ярата иде шул. Гөлфинә ни көләргә, ни борчылырга белмичә, аш-су тирәсенә атлады.
Икенче атнага Эльмираның туй мәҗлесенә барырга кирәклекне истә тотып, күңеленнән әзерлеккә чумды. 31-нче бүлек. Шибәр Кәләш белән Баһадирда икәүнең никахлары авыл халкы алдында авыл сәхнәсендә теркәлде. Ярты авыл дусты, туганы булган яшь кияү Рушан үзен күкнең 7-нче катында дип тойды. Шибәрлеккә тиңнәре булмаган шәһәр кызы Эльмира минем хатын. Кәләшенең дә йөзеннән елмаю китмәде. Сәхнә түрендә басып торган яшь пардан күзен ала алмаган Фирдинәнең йөрәге кысты. Көнчелек уты кабынды. Шибәр, каһәр, җитмәсә асыл егетне эләктерде дип, янында утырган Разияга пышылдады. Разия Фирдинә сүзенә риза булмыйча: "Әле бер көн генә куланның ак бите дигән идең. Инде шибәр дисең. 40 төрле сөйләшәсең син. Син шушы ак сөякнең авылга кайтуына гаҗәплән. Күренекле генә бер эшем ясе кызы ди ул, бик беләсең килсә", диде акрын гына. Эльмира балкып елмайды. Йөрәк ярасы беркемгә дә күренмәде. Матур теләкләр яңгыр булып яуды. Әмма берсе дә күңел түренә сеңмәде. Колак төбендә әнисенең: "Тора алмасаң иде. Әни, дөрес әйткәнсең икән" дип, аяк астыма ятып елаганыңны күрсәм иде дигән сүзләре яңгырады. Еллар узды. Бу яра гел сулкылдап торды. Дәү әнисенең кушуы буенча ул әнисенә кат-кат шалтыратты. Әнисе я телефонын алмады, я "Син минем өчен юк" дигән тавыш йөрәген телде. Дәү әнисе: "Начар булса да, анаң белән араңны өзмә. Китап кушмый" диде. Эльмира кабат гаиләсе белән калага, туып үскән йортына барды. Ана ишекне ачмады. Кайтып, дәү әнисенең итәгенә башын салып сулкылдап елады Эльмира. Тайфа карчык бу юлы да сабыр булырга өндәде. "Ходай синең гамәлләрне күрде. Калганын вакыт иркенә калдыр. Бар нәрсәнең шишелеше бар. Хәерлесе генә булсын" диде. Ике баланы балалар бакчасына урнаштыру белән Эльмираны Рафис бухгалтер итеп үзенә эшкә алды. Рушан крестьян хуҗалыгының управляющий вазифасына кереште. Гөльярлар Тайфа карчык артыннан һич картая белми бу дип сокланып калдылар. Җиңел сөякле карчык эш йортка да кирәкле кеше булып йөри бирде. Чынлап та, бөтерчек кебек бөтерелеп кенә йөрде ул. Эльмирасының саулыгы какшагач пышынды, оныкларын да карашты. Балалар бакчасындагы тәрбиячеләрнең күп сүзне русча кушып сөйләшкән Эльмираның уллары авыл балаларыннан да яхшырак сөйләшәләр дип исләре китте. Йомшак күңелле Эльмира әнисе белән элемтә булдырасы килеп ни генә эшләмәде. Әмма Надия үз сүзендә нык торды. Утыз икенче бүлек. Миңа бүген Гали апа утырып кайтты. Йөрәк борчып тора дигән идем. Шундый күркәм холыклы хатын белән яшәп, нинди йөрәк бозылу ул ди. Әрләп ташлады. Менә син безнең киленне күрсәң, теленә һич чыдый торган түгел ди. Улын жәлли. Рафис көлә-көлә сөйләвен белде. Безнең арада ярату белән бергә хөрмәт хисе дә яшәде, әйме Гөлфинә. Бәхетсез ир балага Ходай акыллы кыз чыгарып куйган дидем Гали апага. Миңа караганда эшеңне күбрәк яраттың шул, диде Гөлфинә, уенын чынын бергә кушып. Сине күбрәк инде карчык. Шулай дигән бул. Шулай шаярышып кына сөйләштеләр алар. Рафис әллә ни авырмый да кебек иде. Әмма кичкә таба Гөлфинә ашыгыч ярдәм машинасын чакыртырга мәҗбүр булды. ЭКГ ясагач, җиңелчә инфаркт булган диделәр. Гөлфинә ирен бик тырышып дәвалады. Өйдәге хезмәтне бөтенләйе белән үз өстенә алды. Бик талчыга иде ул. Күпме генә эшен ташларга үгетләсә дә, терелү белән тагын да үҗәтләнеп эшенә кереште Рафис. Идарәдә көчле иде алар. Эльмира законнарны яхшы белгәнгә, бар киртәләрне җиңел генә үттеләр. Рушанның күндәмлегенә, акылына таяну Рафиска әйтеп бетермәслек җиңеллек китерде. Әмма
авырлык белән барган крестьян хуҗалыгы да, бер какшаган сәламәтлек тә әледән-әле артка тәгәри торды. Рафис өйдәгеләргә сиздермәскә тырышса да, киткән кәефне, чыгымлаган йөрәкне йөгәнләп булмый иде шул. Гөлфинә көннән-көн үзенә бикләнә барган ире өчен борчылды. Рафис, сиңа бу эшеңне ташларга кирәк. Барыбер таркалачак, диде ул, ныклап сөйләшергә теләп. Тырышам, мин кире борылып китә торган кеше түгел. Кредит алам. Барыбер оештырганны таркатмаячакмын. Кем эшеңә риза булып торасың әле синең? Кем куша сиңа хуҗалык җитәкләргә? Нурәхмәт бабай заманы бетте. Партия күптән юк. Йөрәк куша. Ярты юлда туктап калсаң, синең дә бит йөрәк кырыч түгел икән әнә. Йөрәген калкан итеп юл ярып бара димиләр. Артыңнан төкереп калалар бит. Син шуны аңлап та һаман баруыңны беләсең. Җилгә каршы барганнар гына җиңү яулый. Артымнан төкереп калганнарга ник борылып карыйм ди. Белеп торам ич. Җилгә каршы төкергәннәрнең төкрекләре үзләренә сыланганын. Уф, күзеңне ача алмадым. Ичмасам, җавапта табып булмый сиңа. Дөрес сүзгә җавап юк бит ул, Гөлфинәкәй. Уйлап ятам. Тиз йөрешле поезд кебек үтә дә китә икән бу гомер дигән нәрсә. Кайсы станциядә икән мин, Гөлфинә? Кайсы станциядә булуыңны белү нигә ул? Ярый әле станциялар бар диген. Чабып барган мәлдән туктап уйланыр өчен, нәтиҗә ясар өчен кирәк алар. Сиңа бигрәк тә кирәк, Рафис. Син үзеңне шушы эш өчен яратылган дип белдең. Дөресрәге, син яшәү өчен яратылган. Бу колхозның никадәр югары белемле хезмәткәрләрен санап күрсәттеләр миңа хезмәттәшләрем. Инженер, зоотехник, парторг, баш экономист, баш бухгалтер һәм башкалар. Барысы да диярлек колхозны ташлап, калага эшкә урнашканнар. Синең дә бу эшеңне ташлап, алар кебек үк рәхәтләнеп, һич югында охранада утырып кайтырга зур мөмкинлегең бар иде. Мин башлаган эшне ташлый белмим. Нинди ир булам мин? Авырлыктан куркып борылып китсәм, кырган эшләремне таркатсам, кул астындагы эшчеләрне эшсез калдырсам, кеше өчен кеше тумаган. Бөтен дөньясы таркалып бара, бер син генә түгел. Рафис даруын йотып, районга чыгып китте. Гөлфинә изге теләкләрен эченнән әйтеп, аны сүзсез генә озатып алды. 33-нче бүлек. Эльмира искиткеч сабыр иде. Бухгалтериядә бәреп кергән ике хатынны тыныч кына тыңлады. Җыен әтрәгәләм килеп байып ята. Яңадан яңа кием киясез, машина алыштырасыз, хезмәт хакын түләмисез. Разия апа, бер тиен акчагызга кагылганым юк. Барысы да язылып бара. Авыл хуҗалыгы бар җирдә дә шулай. Дәүләттән бер ярдәм күргән юк соңгы елда. Бурычка алып чәчтек. Сезгә булар берсе дә күренми шул. Бик күренә. Колхоз җирләрен үзегезгә документлаштырдыгыз. Ыштыр битләр. Безнең бакча җире 25 сотый. Шуннан башка җиребез юк. Аллага шөкер, шул җиткән безгә. Сезгә җир җитмәсә, килеп шунда утыртыгыз. Яртысы бушаның. Изге булып, Аллага шөкер дип сөйләшә ичмаса, киттек әйдә Фирдинә. Разия ишекне тибеп кенә ачты. Иптәшкә ярып кергән Фирдинә Айсулының үгетләвен истә тотып, авызыннан бер сүз чыгармады. Эльмира гемоглобины түбәнлектән интегә иде. Никадәр ит ашый, Рушанны кайгыртып, алманы кышта өзми табыннан, барыбер түбән. Бүген авырткан башка тимер тарак дигәндәй башы әйләнеп тора. Борчуы да бар. Өйдәгеләргә белдермичә 2 айлык хезмәт хакын, эш барсын дип, ягулыкка тоту өчен хуҗалыкка бурычка бирде. Шуны беләмсең бу хатыннар. Ул кабинетын бикләп, урамга һавага чыгарга ашыкты. Тик баскычтан төшкәндә башы әйләнеп, баскыч буйлап тәгәрәде. Постаханәдә атнаун көндә алынган Эльмира караваттан тора алмады. Гел башы әйләнде. Аны башкала клиникасына җибәрделәр. Гемоглобины түбән дип куелган диагноз башкачарак, катлаулырак булып чыкты. Җитмәсә башы бәрелгән урыннан кан сауганы,
Операция ясарга кирәк булуы ачыкланды. Чыга ул, дип шар ярды Разия. Әнә, фәлән кадәр акча кирәк икән хәзер дип, булмаганны арттырып, үз ишләре белән сүз куертты. Операция ясарга кирәк дигәч, Эльмира бик борчылды. Пычак астында ни булмас дип, әнисен күрәсе килү теләген әйтте. Гөлфин апа, әни белән бер сөйләшергә иде бит. Үзем сөйләшәм мин аның белән, борчылма диде Гөлфинә, иртәгә көнгә калага барырга булып. Менә Гөлфинә таш юл буйлап барып, 9 катлы йортка якынлашты. Яшьлек елларын үзенә сыйдырган бу җир аның күңеленә якын иде. Акрын гына атлап, тирә-якка күз салгалап килде ул. Балалар уйный торган мәйданчык каясың әле? Әллә дөрес килмимме дип аптырап китте. Комплекс уртасында бу нинди 2 катлы йортсың? Ул көндә кызларын уйнатырга йөрткән сукмак буйлап бинага якынлашты. Элмә тактада частная ветеринарная клиника дип язылган иде. Як-ягына карады, әмма балалар мәйданчыгын күрмәде. Шактый кәефсезләнеп, таныш сукмак буйлап подъездга кирип китте. Борнына ят ис бәрелде. Я Ходаем, абзар исе дип борын җыерабыз. Әдәмнең ят исе 1000 мәртәбә сасы икән. Без яшәгәндә булай түгел иде ләбаса. Ул кулъяулыгын борнына каплап, тизрәк лифтка ашыкты. Әмма ачылган ишеккә керергә базмады. Мәктәпнең аз гына кыршылган мебелинада борчылган укытучы лифт стенасын күрүгә арты белән борылды. Эй, кешеләр, дип кычкырасы килде аның. Шул мизгелдә авылын сагынды. Эй, Рафис, Ходай синең кебек самими затны белеп юллаган икән авылга. Син моңа түзә алмас идең. Аның күп еллар мәктәпнең 2нче катыннан югарырак күтәрелгәне юк иде. 5нче катка җәяүләп менде. Таныш ишеккә озак кына карап торгач, борылып, Надиянең ишек кыңгырауына басты. Көттерми генә ишек ачылды. Гөлфинә бер мәлгә каушап китте. Аның каршында тузгыган чәчле, картайган йөзле Надия басып тора иде. Гөлфинәне танып алу белән Хуҗабикәнең йөзе яктырды. Алар кочаклашып күрештеләр. Гөлфинә көтелмәгән мондый ачык йөздән канәгать калып шаярасы итте. Әдәпленең күлмәге сәдәпле, үзе матур гадәтле. Ул елмаеп Надиянең халатына ишарәләде. Аның буеннан буена дөрес тимәләнмәгән халат итәге почмаклап асылынып тора иде. Надия баштан аяк үзен күздән кичергәч, авыр сулап куйды да кул селтәде. Мин гел шулай булдым инде. Беренчесен дөрес тимәләгән булсам, тормышым да тигез, матур булыр иде. Надиянең йөзенә тирән сагыш ятты. Үкенеп, үзеңне ашама. Үткәннәрне үзгәртеп булмый. Аның каравы бүгеннән башлап үзгәрергә була. Вакытым тар. Кайт кызың янына. Ул сине көтә. Авырый ул. Авырый? Каты авырыймыни? Әйе, хәле авыр аның. Бит мускуллары тартышкан Надия сүзсез басып торды да, синең белән үк кайтам. Көт аз гына диде һәм юлга әзерләнде. Көяз киенгән Гөлфинә янында суга төшкән тавык кебек бөрешкән Надия бик кызганыч күренә иде. Авылга кайтмыйбыз без, Надия. Юлда сөйләрмен дип сөйләми калдырдым. Хастаханәгә барабыз хәзер. Эльмира шунда. Надия шып туктап калды. Барында сөйлә башта, диде ул, атлаудан баш тартып. Аңа иртәгә операция була. Сине ул бик көтә. Ни дисәм дә, син әнисе. Изге теләкләрең белән операциягә озатырсың, каршы алырсың. Надия тагын да бирешеп калгандай булды. Кай җиренә була? Башына. Башына? Эй Аллам, ни булды соң? Надия 2 кулы белән битен каплады. Гөлфинә Надияны кызганмады. Палатага алар икесе килеп керде. Эльмира система астында ята иде. Ул 4 ел күрмәгән әнисен күргәч, онытылып, утырырга тырышты. Тик тора алмады. Башы әйләнеп кире ятты. Надия бу хәлне күреп, кызы яткан караватка ташланды. Акрын гына идәнгә чүкте. Кызының кулын учларына кысып үксеп елады ана. Эльмираның да күз читеннән яшьләр тәгәрәште. Ул сыңар кулы белән әнисенең муенын кысты.
Гөлфинә күңеленә жеңіл булып кетті. Ул бір изге іш башкаргандай сүйініп қойды. Эльмира, мен кайтыйм. Яныңда әниең бар. Балаларың янында карт әбиләре бар. Тормышыгызны ирең алып бара. Син борчылма. Бар да яхшы булыр. Бер-берегезне кичерегез, шунсыз булмас. Операция котлаулы да, куркыныч та түгел, диде табиб. Рәхмәт, Гөлфинә апа. Гөлфинә хушлашып, палата ишегеннән чыкканда, кабат борылып карады. Надиянең күз яше күзләреннән түгел, йөрәгеннән тамадыр кебек тоелды аңа. Аны сагыш сарган иде. Башыннан ятимлек үтте. Белә Гөлфинә. Сагыштан күзләр йыламый, йөрәк кенә сыктап йылый. Палата тәрәзәсенә шак-шык яңгыр тамчылары бәрелә. Надия тәрәзә янына килеп басты. Табигать белән аның күңел хисе уртак бүген. Йончыды ул 5 көн эчендә. Коридорның аулак урыннарында болытлар кебек ишеп-ишеп елады ул. Бүгеннәрдә бушанып, тынычланып калгандай булды. Эльмира тынычлап йоклап киткән иде. Сәламәтләнә, шөкер, диде ул пышылдап кына. Үзе дә гаҗәпләнде. Гомерендә шөкер иткәне юк иде ләбаса. Ә монда үзе дә сизмәстән шөкер дип куйды. Гомумән, шушы гомергә кадәр Аллага шөкер дигән сүзне җине симәде аның. Шөкер итү бик тирән хис икән бит. Карап торган бердән-бер кызым аңына килмәсә яки тфу-тфу үлеп китсә, Алла сакласын. Шу, мин кемгә ялварам? Бу 5 көн эчендә Аллага таянам, аңа ялварам икән бит. Минем шул бер Аллам гына бар ахыры. Яңгыр шыбыр-шыбыр кыйды. Надия үзен җиңелрәк тоя. Яңгыр шавы белән йөрәгендәге ниндидер моң тарала, сагыш югала бара. Я Ходаем, балама саулык бир. Араларыбызны якынайт. Әни, нәрсә пышылдыйсың син? Надия ярамаган нәрсәдә тотылгандай, кинәт кызына борылып карады. Син йокламыйсыңмы ни? Бераз эндәшми торганнан соң, сәламәтлек сорыйм сиңа, диде. Кемнән, әни? Надия җавап бирә алмады. Син Аллага ышанмыйсың бит. Һәм юкка, әни. Кил әле, утыр яныма. Надия сүзсез генә кызының ятагы кырыена килеп утырды. Кызының кулын кушучы белән кысты. Мөлдерәп, кызының йөзенә текәлде. Син арыдың, әни. Кайт син. Минем хәлем яхшы. Авылдан килеп торалар, үзең күреп торасың. Кайтып китсәм, син үләрсең дип куркам. Эльмира йылмайып, әнисенең кулын сыпырды. Курыкма, әни. Моңарчы курку түгел, кайгырмый да идең бит. Мин үзгәрдем, кызым. Усал идем шул. Усаллык дөнья яме күрсәтми икән шул. Әнисеннән мондый сүз ишетеп гаҗәпкә калган Эльмира сорамый булдыра алмады. Ә хәзер кая китте усаллыгың? Надия йылмаерга тырышты. Кудым мин аны. Нишли алам мин усалланып хәзер, кызым. Песием дә юк урышырга. Көчсезләндем, шәлпрәйдем. Алланы бар дип белмәгән күңелдә явызлык яши диде дәвәни мин кечкенә чакта. Дөрес әйткән бит ул, әни. Эй, әни, кил якынрак. Кочаклыйм әле сине. Йөрәгеңдәге соңгы тамчы бызны эретим. Эльмира яшь аралаш йылмайды. Арык, кечкенә генә Надия караватка кызы янына сыйды. Ана белән кыз озак кына кочаклашып яттылар. Надияның күзләреннән гел яшь кыйылды. Ул торып ук утырды. Әни, беләсеңме? Бала чакта мин барлык мультфильмнарны, әкият фильмнарны карап бара идем. Алар шундый тәрбияви иделәр. Снежная королева дигән әкиятне караганда, безнең әнинең йөрәген кем боз кебек катырды икән дип гаҗизләнә идем. Ләкин сиңа әйтергә курыктым. Надия күзен шилт-шилт йомып, кызына бер күтәрелеп карады да, башын аска иде. Акрын тавыш белән тыныч кына сөйләгән Эльмира яхшысынмыйча әнисеннән сорап куйды. Әни, буларны әйткән өчен ачуланмыйсыңмы син миңа? Юк, кызым. Мин бүтән Надия хәзер. Әни, нигә шундый усал идең соң син? Надия тәрәзәгә таба карады.
Караңгы болытлар Надиянең йөзенә күчте. Күз яшьләре битләреннән тәгәрәп төштеләр. Әйтерсең, кара болыт ире тамчыларын кыя иде. Кечкенәдән ярату хисе татымадым мин. Үземне белә башлаганнан бирле эш калдыру өчен туган бала булуымны аңладым. Әти аңлавымча, әни өстеннән сөяргә тотты. Әнинең һич кайчан елмайганын, мине сөйгәнен хәтерләмим. Барып чыкмаган гаилә тормышының ачуын миннән алды бугай ул. Алар иртән чыгып киттеләр, төнгә кайттылар. Әти кайтмый да кала иде. Кайткан көндә ызгыштан ары узмый. Мин үз эшемә йомылдым. Әз генә тәртип бозсам, син юнле бала булсаң, мине үтереп тумаган булыр идең, дип урша иде әни. Мин үземнең ни өчен үтерүче булуымны үсә төшкәч кенә аңладым. Әни мине тудырганда, кан китүдән аздан гына үлми калган икән. Кан салып кына алып калганнар. Мин дус кызларыма барганда, әти-әниләренең аларны ничек яратуларын күреп бик көнләшә идем. Дус кызлар миннән телевизор тапшыруларында чыгыш ясаган әти-әниемнең кызлары булуымнан, матур киемнәремнән көнләштеләр. Надия әледән-әле күз яшьләрен сөртеп алды. Нәрсәдер йоткандай итте. Бераз үсә төшкәч, кешеләрне яратмый башладым. Укытучылар да, дуслар да, әти-әни дә барысы да начар кебек тоелды. Шул ук вакытта мин бик мөстәкыйль балага әверелдем. Чөнки минем турыда кайгыртучы юк иде. Бик иртә ашарга, пешерергә, юарга өйрәндем. Мәктәптә үҗәтләнеп яхшы укыдым. Йылмайган кешегә ачуым килә иде. Миннән көләләр дип уйладым. Әнә шулай быек күңеллегә әйләндем. Яшь үсмер чагымда минем көчле буласым килде. Көчлелекне мин усаллыкта күрдем. Бер сүз әйттермәдем үземә. Шулай үз-үземне якладым. Ләкин көчле булудан да туйдым. Кемгә дә булса башымны куеп, эш серләремне сөйлисем, зарланасым, яратасым, яратыласым килде. Әнә шул чакларда минем юлыма әтиең очрады. Ул минем хыялдагы йомшак табигатьле кеше иде. Мин усалланганда да ул елмайып карый иде. Дуслыгыбыз 1 елга сузылды. Мин аңа шул кадәр ияләштем, бар моң зарымны аңа бушаткач җиңел була иде. Әти-әни каршы булганга үч итеп аңа кияүгә чыктым. Хәзердә шул сорауга җавап таба алмыйм. Ярата идем микән мин аны? Юктыр. Мин ярата белми идем бугай. Надия яңгырга кушылып елады. Әни, нигә буларны алдан сөйләмәдең? Вакыты җитмәгән булгандыр күрәсең. Әни, елама. Син дәвәнидән гафу сора әле. Мин аңа шул кадәр рәхмәтле. Ул миңа рухи байлык бирде. Син матди яктан кайгырттың, рәхмәт. Бит әни, байлык бер көнлек, диде дәвәни. Рухи дөньяң камил булмаса, байлык берни түгел икән бит. Син сәламәтлән, кызым. Кайтырмын әле мин. Дәү әниең белән дә күрешермен. Тәрәзәгә шакыган яңгыр тынды. Көн дә яктырды. Тик ана белән кыз тышкы дөньяга игътибар итмәделәр. Күзләр күзләрдә көе, икесе бер дөньяда шатлык хисләренә тулыштылар. Куллар кулларга үрелде. Башка сүзләр кирәкми дә иде.